Хәйерле көннәр, хәйерле кичләр, кадерле тыңлаучыларым. Бүген мин сезгә бер иҗади тәҗрибәмне тәкъдим булдым. Башка видеолардан аермалы буларак, сәхнә әсәрен укыйм дидем. Бүген беренче өлешен куям. Әгәр сезгә кызык булса, тыңласагыз, алга табада да дәвам итәрмен. Рәхим итеп тыңлап карагыз. Әнине төшемдә күрдем. Пьеса. Катнашалар. 30 яшьләрдәге кыз Рәсүль, 30 яшьләрдәге туре төшәрусе, 30 яшьләрдәге бер егет Эни, Рәсүльнең әнисе, Бюккарт, Авру, Глюсе, Рәсүльнең хатыны, Рината Фенд Айратович, реанимация бүлеге тикшесе, табиб. Шәфкать тоташлары. Серяба, җыеш труще, Әби. Сәркәдип Егірми-егірми, беш яшлик бір қыз бала. Қорт. Етміш яшлик бабай. Прарап. Яш-ир. Тадушилер. Брэнші пэрде, брэнші көріннэш. Хастахане, реанимация палаццы. Ертенге йоқ. Иш карауат тұра. Икесі қарауа қаршы. Та харифейтіп қойылған. Тамашашыларға тулысынча көрініп тұрған карават елгізені ке? икенчесенин башығын азалга карай. Анысы Рәсүлнин әнисенеке. Тагын бір карават сәхнәдә иң алда бирәт шик директоры. Каталка кетип кергән ике шафхат туташы туры шуңар юнәләләр. Һәм караватта яткан мәрхүмне каталкага күтәреп салалар да, шул арада үз ара сөйләшеп, чыгып китәләр. Бик тиз чыгарга булган. Синеп келәттеңме? Әлленчә кеше кам бердә берсендә ошатмаган күрәсең. Нәрсә? тәмсіз деп зарланды мәлі. Біраз күліп алған көп еттелер. Ол арада елгезе амбарда қапшы көшірелер міне. Өлем білен көзге көзге шықыны үшіра салар да білел әшіл. аларға деп, келмей ол өлем. Уранынан ертілаш тұрып міндерін әйбәділі. Жұл ата палата үшікті бінде доктор көріне. Хамыл ол өз алдына мұғырданып сүгеніп ала. Илгизе бу хәлне күреп, ишеккә таба аптырап кырап куя. Үлемнән күлдиңни, ни. Доктор палатага керә. Әйтерсең әле генә ул сүгенеп тормаган. Ананың системасын карый. Шул вакытта Илгизе белән сөйләшә. Ничә хәлләрегез? Тавышыгызны ишеткәндәй булдым. Индештегезме миңа? Илгизе Юк уйланып ятам, ятамда да үз алдыма силене башлыйм. Әнә тагын бер өне чиратта кемдир «Бір бир ил белән икенче ил арасында шик буенда шундый урын була диләр анда берсенең дә законы үтә икән безнең палатада шу урынны хәтерләтә сакта шик буе садатлары урынына табиблар торган кебек чынлыкта исә тәкъдир сагалый доктор илгезе янына күчә аның йөрәк тибешен тыңлый ул арада илгезе сөйләнеп тора нигә шулай түгелме әллә доктор Білмим. илгизе мұнда эшләүчеләр тәҗрибәле билемле менә дигән сүгенсәләр дә осталарның хәлен яхшыртырда эшләп приборлар дарулар кулланган дилегәннәренә бигрәк тәирешәләр ренат айратович сүзеп генә хатынга карый кырыгына рәхмәт илгизе башка төрләрә дә килеп чыга чөнки бит гомер озынлыгын язучы түгел ренат айратович аптырап әм шул ук вакытта бераз тәнкыйди караш ташлап, күп уйларга гомумән киңәш итмим. Чөнки авыр уйлар йөрәкне ашап башны битере. Башка эшем бармы? Шындырсын әйткәндә күтә-күтә, күтәк була башадым. Тизрәк хәл ителсин инде. Я тиге якта, я бу якка калырга. Күтәп ятма, йокла. Тин тынгысыз үтте. Тинле йокламаганны хәзер йокларга тырыш. Бирәр сагать булса да. Синең йөрәккә ял күп керек. Илгизе, шулай бит исемен. Эйе. Йөрәген йокламый арған? Йокламаңга армый, йөрәк үлемнән көләргә җирәт итмәенге һәм рәхәтләндереп, алты катлы итеп сүгенә туза. Көл сүген бик тә килешәм синең белән. Иң беренче чиратта йөрәк киеренке халатта йөрүчеләрне туза. Иштән ашалу дияны халык. Ә медицина телендә эмоциональ стресс дип атала. Алайса йоқламыша күлсем ярый мұсын? Ярый? Хәзір күліп күрсәтем. Әйде, әне тегі шафқа туташлары не сөйлегенін ешіттігіз мі? Бірсі мәйетке әліп әйте, біктес шығарға болған сен үпкіл әттің Икеншісі, башқалар берген қон дип зарланды дей. Білгізе өз алдына күлген көп кетті. Әм бик ясалма келіп шықты. Әй, алар ұрында бұлсам күлер дә Табип, Бәлки бошта сугынып карарсың ә? Сәнин кебек итепме? Минем кадәр булса да, аха аның кадәре күшікмас. Бар бир сүзгәне булса да сугынып кычкыр. Ләнчек күнекмәгән. Менә бу ападан оңайсыз. Ул не уйлап ята икән, не таушы, ни хәрәкәте юк, бәлки ул дак. Юк, юк, ул исенеле, тип дип тирәбез. Янына ошиқ мәнидә аның. Шул факытта Палатыгы Рәсүль Башкаларга бер генә караш ташлый да, туры әнисе янына, кроват янына киле. Кулын кулына ала, бик пошылга. Доктор Рәсүл Идрисович, кайгырмагыз, кышлы укалар кадә башадык. Бүгеннән яңа система куйдык. Нәтиҗәсе яхшы булар. Авыру һәр вакыт күзәтү астында. Ә Рәсүл кырыз. Алай булгач нишләп бернинди үзгәреш тә юк. бик авыр. Тавып куларак буны яшерми әйтәм. Үлкә булуы да хәлене катлауландыра. 90-га җыту бик сәреәтләргә киләге. 18 тагынсыз. Юрек биткән, инсульт, рәсүль. Мин берни дә аңламыйм, аларга да тиләмим. Әни аңна килергә аяҡка басырга тиеш. Мин әйттем, тиеш. Әгәр аның дәвалау кулыгыздан килмәекен башка хас теханага «Бізде тәҗрибәле белгечләр эшлә. Авыруны урыннан кузгатырга киңәш итмә. Алайса тирлигез. Шулай деп әйтә дә ашыгып ишеккә таба атлый. Әйтерсң аны әмере бирелгән башкалар үтәсен. Илгизе аны ярты юлда туктап қаларға мәҗбүр еткен сезләрне кычкыра. Ресүл Идрисович, бүгін әнин тыш күрде. Ресүл илгизе кровата янына үсеп туктап қала Рәсүл табипқа қарап аптырап, әни сөйлеште ме? Жауап бергез. Ренат Айратович, ул бит аңында түгел, нишек сөйлешсен Ир илгизәгә карап, әсин ишеттеңме, әни сөйлештеме? Илгизә, юк, ул бары төшләр генә күрә. Ир аптырап китеп, тагын әнисе яныннан урап килә. Рәсүл Идрисович, ихтибар итмәгез, монда төрле авырулар ишрый қаты жерден сын қайбірлері несейлегендерін білістірмей башылай. Шығық ұшылай біраз пұшылда бірақ сүйлешті. Илгезе барысында іштіп тұрды. һәм өз сөзінді қойтырға тілемегенде. Ренат Айрадович, әгер бізге сүйлешірге ерек бермесең, бүгіні қастақананың бош табибына дағыла қаты еллі. Реанимацияға шет кирту кірту тұйыла. Жоға көре, яқынлар, туғанлар ешіктібінден олзымай башқаларының. Әміне, Рәсүлә әфәнде керә. Нигә аны кертесез? Зур булған булган ишенме? Табип аптырап калды. Элен җиккенә шыросызлыктан кабат үз-үзенә өз сүгнеп куйды төсле. Тагын үзме сүгнергә калды. Ул бит бер ничә минутка гына үстендә ахалаты бар, күрмисеңме ни? Миңа бары бір ақылаты бар мұй, ұқ мұй. Әгер мені қазір бізге күзге күз қарап сүйлешірге, аңар әнесі көрген түшін сүйлерге рүқсәт етмесен, дәғіға хатын баш табипқа түгел министрның өзіне еллі. Әлі табип түгіне деп төстейм. Табип аптырап, хаста ғана деймесін, доғалап түгіл дәғіға тұңлап күн өте. Рәсіл есе қарап бастыды. Әсин әнинең тишлер күргәнен каян беләсен? Белем, табип чыксын, беренче тишин сөйлим. Рәсул, безне калдыргыз. Табип, Зингар, сез бит читтик киши, юк бар вакытыгызны әрәм итмәгез инде. Тишне аны бүтүнебездә күрә. Чыгагыз. Яр-яр исеннең шә булсын. Реанимацияда эшләргә ризалаша димини Ни охшасы, ни оурулары, мина хәзер башына бели. Ол шулай өз алдына силена-силена шығып кетті. Ол арада ир буйырык лена берди. Я силе түңлим. Илгізи, таушын ғана нитара бүйірден шыға ә нәк туре халықлы туреларни Діррееңні оқшаңны жигіп тілегеніңні тәләп итәсің, башқалар ферешіп кенә кіләне күрсәтеп маташымасындар. Рәсүл, жеитәкшеләрні элеттә сүккәннәр бү күн дә сүгәләр, иртәге дә сүгәрләр. Илгізе, әмминем сүгәргә йыйынғаным юқ әлі, кереін чеәрдәм әргә телилем. Рәүл күліп іберген сизме қалды. Мин әрдәмге муұташ иратқа шаған мәллә. Шомга гәнсәң, бары бар бер -бар син йәрдемгә мухташ. Мине сүгеп мискен дип утырган ши әнинең, әнинең тишін сөйләссәңлем. Әниңне яратасың, югалтасың килми әйеме? Минә сырау ишмәсәм, әйе, югалтасым килми. Минем мурында син дә кулыңнан килгәнең барсын эшләр идек. Әмә синең турда сүз барганда ярату хисенең бер нинди катнашы юк дипсез. Дәвам итәлгезе. Бирәүләр үзләренә килеп җиткәнче үлемнән көлә, икенчеләр сүгә, әсин мин минлеккә буйсынып, тормыш түре кушканча барганга ышанып, үлемне җигәргә тырышасын. Күңелен үлемне биетәм дип кычкыра. Мин әнинең күмрен саклыйм. Урынынан битенә кымшан мыша аңына килә алмыша яткан әниеңне айлар буе реанимация койкысында сырапмы? Җитәр син табип түгел. Авыру кеше, Әнин инжек дауаларға керекілігін үйретіп ятма. Дүріс, мен хаста, табип түге. Табиб үз өз өзіне сөгініп бері, неші қошы келсін. Жетекші кішінің қойдасы да дейіп қойуы бар. Ауруларны дауалау аларының Бик Бек дүріс, бұрышыларын бек әйбәт бұшқаралар. Әнин егізінен бек әйбәт қарылар. Дарулар дейсің мі, оқылар дейсің мі, жоның шағар инде. Мондай бәхет кемгә генә тие икән белмим. Тик әнең бу мөмкинлекләргә сөенүдән бигрәк төшләре өчен гашуны кете. Рәсүл шанырғамы, шанмасқамы белмеше атынға қорады. Аннары сүзіп күні шонды бір нәтиже ясады. Сен бірәр көрезәші мазармы? Қоян мұны білесің. Күрәзәше түгелме кем дип уйласаң да үпкәләмәм. Ауыруыннан йүләргә әйләнгән хатын дисең дә очланмам. Нише күләсәң да уйла. Нәрсәгәдер ышандырырга да, Нәр да теләмим. Бары тик әниңнең беренче төшен җиткерәсем килә. Беренче? Әй, калган икесен бәлки сөйләрмен, бәлки юк. Үзең булай нормаль кеше кебек күренәсең, сүзләрең ничектер оқыл кысаларына сыймый. Нигә менә башкаларын сөйләмисең? Иртәгә ни көтәсен түгел генә әйтүе кыен. Чеінки мында ул б килеп шиқмасын деп тторған солдатлар да юқ Алар урынына қалған табипланың исе эшләре штен ашқан Снең күбік түреләрдә болыша алмый Алар бөтне сонсыз білеп тұр. Барысына тәқдер баш шоя күрә тәқdirтән уза алмайым. әкқтерде язылған болса силләмен юқ икән юқ. Әкәмәт нығы аңлаттың бірне аңламадым ғына. Аңларсың әлі бер. Ә хәзер беренче төшні тыңла Әйде, әйде, тезірек, бұлайда ұзаққа кетті. Өзің туып, үскен үртінің көз алдына кетір. Есің не мі? Әлі оны тұп өтірдің мі? Әне біт менім ауырғаншы ауылдай шады. Шағарығызға ояқ басасым келмейдеге әш мәжбур етмәді мен. Күрші дегіне сіңілінің ғайласы бар. Міне шул туған ауылыңда нендедір бір қуаншылы вақиға болған. Түш шунда бара. Ауылдашылар, қунақлар, туғаннар, барсы бірге жиылышқаннар. Бір вақыт апала, рабылар ширатлашып, хайыр үлеші башлады. Хайыр бір әйлерді дұға қылалар, хайыр бір әйлерді дұға қылалар. шулар арасында. Қой андар сен келіп шықтың. Әніңнің қолында хайырге деген тейінле ақшалар, әсінен қолын бұп буш Сенің шул қадар ашуың шықты. һәм бүтін қунақлар туған тумашылар алдында. Әніңе соқтың. Шунда әниң сине юаткандай ите. Улым, кулыңны көтәрмә, риза бахил түгел диде. Үзе авыр сулап койды, а башкалар рәхәтләнеп қол шаптылар. Әлегенә дуа кылганнар кул шаптылар. Сине алкышладылар. Ир бүтүнне аптырашта калып, не дип сорарга белмичә, ә аннары дип койды. Илгизе Шуны белән төштемә. Ничек мин әнигә соктым инде. Әй, соктың. Әшкәндә менә бу башка сыя торган хәл түгел. Минем аны сөнти бармам белән дә кайгырсытканым, ренҗеткәнем юк. Нәрсә барысын барсын алып кайтып турдым. Шифаханәләргә, концертларга йөрттем. У минем хаман әлі, ярый, улым син бар, қуанышым горрурлыгым дие иде. Әйе, әни мине мақтап мәхтаптыра. Ир югырып барып әнисеннең караваты янына басты да, илеп-илеп әнисеннән суры башады. Әни, әйе бит, әни әйтә шул хатынга әйләнәч сәер ilgizi indeşmiyor. Terilgeş eti bir ireli olsana, eyi mi eni? Eni'nin hürmetlegensin, kadirlegensin, bir geybet. Ayıplerge, ütken tırmışınla tekşirge min bir kim tügül. Bar, anın tüşüngü nesil edim. Nekin şanmim, enige bir kaşan da mındı tüşkürmez. Min ağır bir kaşan kizlenmeyen kibik, ol hattı tüşünde de mi ağırap, ağır sulamaz. Анысы миңа қараңғы, әтішіні тыңлаған үшін рәхмәт. Әтеп тұрам сеңа, әнеге бір қойша намынды түш кірмәс деп. Ауыру күші сізін тыңлап отырған министер, вақытымны ұқ қалдың. Исен сау болып тұр, тіріл. Ер ашыланып шығап кетті. Әлгезе, әлі құш дейді, әлі сау бол дейді. Әй, ярар, ұшанмады. Қайыр, ұшануда мені Әлі тыңлады бит Тек минем хакым бармы ана белән бала арасына кысылырга. Үз уйларымны тағарға, и ана тик кене күземне бір берне күрмәгәндә ята алмауым өчен кешер. Беренче күренеш тәм